Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова эшлим. Без аларны бүгенге каһарманнар дип саный алабыз. Күбесенең исемнәре дә аерып әйтелми. Алар танылган галимнәр, артистлар да түгел, кызыл зонада эшләүчеләр. ИВЛ аппараты яныннан китмәгән гади табиблар. Бүген сүз Оренбургның вакытлыча кызыл зонасында эшләүче әтиле Кызлы Мырзакаевлар турында булыр. Якыннары өчен курку булса да, алар башкаларны коткару эшендә. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Илдар Мырзакаев 25 ел дәвамында Оренбургның Пирогов исемендәге хастаханәдә авыруларын дәвалаучы кардиолог. Соңгы елда табиб кызыл зонада. Ул бу зонага эпидемия таңында килә. Кызыл зонада гаиләләре белән эшләүчеләр дә бар. Шуларның берсе Мырзакаевлар. Мин Мурсалимова Диана Ильдаровна. Миңа 26 яшь. Мин врач-кардиолог. Кабул итү бүлегендә эшлим. Диана да әтисе кебек кардиолог, яшь табиб. Кызыл зонаның иң алдынгы сафында инде 3 ай эшли. Авыруларны ул кабул итү бүлегендә каршы ала. 26 яшьлек табиб махсус киемдә эш тәмамланганчы. Иртәгә яңа көн. Инде кич, көн сайын, бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр бергә менә шундый режимда. Иртән әтиле кызлы тагын хастаханәдә, бүгенгә эш тәмам. Һәм аларны йортта якыннары көтә. Рүзилә Мырзакаева Татар Каргалысы страховкаханәсендә шәфкать туташы. Медицинага ханым соңрак килә. Бу өлкәдә ул 15 ел. Илдар белән Рүзиләнең гаилә корганнарына да 28 ел. Бердән-бер кызларын Диананы үстергәннәр. Авыр хезмәттән соң кызының һәм иренең аз гына булса да кәефләрен күтәрү өчен Рүзилә аларны татар халык ашлары белән сыйларга ярата. Көн сайын бу кадәр үк булмаса да Хуҗабикә якыннарын тәм-томнар белән еш сөендерергә тырыша. Вак бәлеш пешерәм мине, бүкән, ләвәш, үзебезнең татар ашларын пешерергә тырышам мин, сыйларга аларны. Алар шухатык авырып кайталар, ашар хәлләре дә алмый кайбер вакытны. Пирогов хастаханәсендә кардиология бүлеге кызыл зона буларак узган елның октябрьннән алып, бу елның маена кадәр хезмәт куя. Ә сентябрь аеннан хәл янәдән үзгәрә. Летом мы были кардиологами. В сентябре был ужас. Когда мы только открылись, это было что-то. То есть у нас не было мест даже в коридоре. То есть все было забито. И мы ведь госпитализировали не просто людей с ковидом, а именно идет с пневмониями. Яшь табибта дипломнар да җитәрлек. Белгечлеге буенча кызыл дипломлы терапевт. 2 елдан соң ординатураны тәмамлый. Яшь кардиолог үз көчен кызыл зонада да сыный. Баштан кыенрак булды өйрәнеп китергә, чөнки минем гаиләм, бәләкәй балам бар, куркыныч, ләкин мин күрдем чик әти булыша кызыл зонада кешеләргә. Үзем дә сайладым шундый юлны дип әйтим. Ну, конечно, был выбор, мог человек отказаться, но Диане я сказал, что в принципе мы это уже проходили, я тебе помогу. Диана көмеш медаль иясе, белгечлек сайлаганда ни өчен бу эшкә өстенлек иткәне аңлаешлы. Әни белән әти белән гелдә сакланайым, һәм мин үзем дә шундый профессия сайларга булдым. Чөнки күреп үстем чик әти, әни булыша кешеләргә, үземнең дә шулай итеп булышасым килде. Яшь әнигә спорт, фитнес һәм дөрес туклану темалары да якын. Әнисенең аш-суны әзерләү буенча осталык дәресләре Дианага үз гаиләсендә җирле татарларның камыр ашларын пешерүдә зур ярдәм. Гаиләсе аңа нык терәк. Аерым яшибез, гаиләмдә ирем Азат һәм улым Рамазан. Рамазанга 2 яшьтә 3 ай. Садикка менә йөри башлады, хулиган итте. Но мине поддерживать итәләр, инде рәхмәт аларга. Диананың ире Азат гаиләдә медицина белән бәйле булмаган бердән-бер кеше. Бик тә күңелле дип әйтим мин. Күп әйберләр беләсең. Көннән-көн яңа әйбер өйрәнәсең. Ул сомневаться итсә дә мин бер дә шикләнгәнем юк, мәйдан бөтен әйберен килеп чыга. Әби бабалары, әти-әнисе татар авылында үскән һәм үзе дә татар гаиләсендә туган 2 яшьлек Рамазан да үзенең татар икәнен раслый белә. Рамазанны барыбыз бергә үстерәбез инде. Кыдагыйлар да, мин дә беренче елны Рамазан тугач Диана ординатурада булды. Мин 1 ел декретка чыгып, үзем эштән баланы карап утырдым. Табиб киңәшләре гади һәм аңлаешлы. Я всегда своим больным говорю, которые попали непривитые,
Я говорю, вас сводить надо в реанимацию показать, что там, какие там больные. И вы побежите хоть прямо вот отсюда прививаться. Ну, вы прекрасно знаете, сколько людей ушло, знакомых, родных, и у всех причем. Это не выдуманная история. Это жизнь. Ә инде моңа кадәр кызыл зона вазифасын үтәгән кардиология бүлеге үз эшенә декабрь аенда күчәчәк. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Кемерово өлкәсенә сәяхәтебезне дәвам итәбез. Кышлау авылы тарихы турында сөйләрбез бүген. Җирлекнең борынгы тарихы булуына карамастан, ул татарлыгын берникадәр югалта бара. Авылга башка милләт вәкилләре күченеп килә башлаган. Мәчеттә дә җомгалар рус телендә бара. Чөнки гыйбадәтханәгә башка халыклар да күп йөри. Кышлау авылында миллилек ничек сакланган? Айзат Шаймарданов репортажында. Җомга көнендә авыл азан тавышына күмелә. Тау башына салынган яңа мәчет кышлауны яңарышка өнди кебек. Шулай да татар авылы мәчетенә йөрүчеләрнең күпчелеге татарлар түгел. Янәшәдә генә урнашкан Юрга шәһәреннән башка милләт вәкилләре бирегә җыела. Шуңа да вагаз рус телендә укытыла. 15 елда бәйрәмдә халык белән иештык, халыкларның сорау булды инде. Качан мәчет салабыз бу? Договорились инде монда салырга мәчет. Мәчет эшмәкәр Камил Файзуллин ярдәмендә салынган. Киләсе елда гыйбадәтханәне тантаналы төстә ачарга җыйналар. Камил әфәнденең ата-бабалары шушы Кышлау авылыннан, үзе шәһәрдә көн күрә. Хатыны татар. Хатыным татар, гүзәл исемле. Томскә татара. Монда выходныйларда монда килә инде. Балалар да татар бөтенесе. Балалар татарлар. Әлхәмдүлилләh. Татарча беләләрме? Татарча инде ничек инде әйтергә наполовину инде. Малайларга татар кызы эзлисезме, ничек? Ну, конечно, обязательно, да. Шундай татарлар, обязательно татарша, ничек әйтәләр, татары процветали мы, чтобы даже как бы не умирал татарский народ инде. 2010 елгы җанисәп мәгълүматлары буенча Кышлау авылында 852 кеше яшәгән, әмма авылда татар яшьләре калмаска тырыша. Шулай да халык саны бик кимеми. Ул башка милләт вәкилләренең бирегә килеп төпләнеп утыруына бәйле бер дәрәҗәдә саклана. Без хәзер Кышлау авылының тарихи өлешендә басып торабыз. Менә мондагы ике урам авыл шуның белән генә шикләнгән булган. Ә инде хәзер вазгыять шактый үзгәргән дип әйтергә мөмкин, чөнки менә югары очта мәчет күренгән якта. Шуннан соң төзелгән яңа йортларда инде башка милләт вәкилләре яши. Ә менә бу тарихи өлешендә нигездә татарлар. Бездә элек халык бик күп иде. Безнең семьяда, авылдагы семьяда, если эш бала булса, ул әз семья дип санала торган иде. Безнең семьяларда булай иде 5-шәр, 6-шәр, 7-шәр, 9-шәр бала. И безнең авылда бер урыс та тормыйды. 1990 еллар башында авылда вазгыять үзгәрә, яшьләр авылдан китә башлый. Бу Кышлауда элекке вакытта инде совхозлар, зур совхоз булган инде, овощеводческий, молочный направление. Хәзер инде монда бетергәннәр бөтен совхозларны. Хәзер инде дачалар монда. Экономикасы юк. Экономикасы юк. Бөтен халык инде шәһәрдә. Гомумән халык кая китте? Менә бу Кышлауның төп кешеләре, аборигеннар, сез әйтмешли. Сезнең элемтә бармы? Бер-берегез белән аралашасызмы? Элекке вакытта инде бабайлар инде кем үлеп киткәннәр инде, монда яталар инде. Молодежь качканнар шәһәрләрдә бөтенсе. Фермерлар 1-2 кеше генә. Ну, тоже бик авыр аларга эшләргә. Мал тотучылар да азайгандыр инде. Мал тотучылар азайды. Мал элек бездә бик күп иде. 4-тәр көтү була торган иде. Хәзер
бір күтуде йыйылмый. Біз қазір ауылдан барабыз городқа продукт артынан. Шул вакытта авыл үсә бит. Ауыл үсә, в основном бізге мында киләләр как дачниклар гына. Кышлауның 9 еллык үз мәктәбе һәм балалар бакчасы бар. Мәктәптә 87 бала белем ала. Хәтта шәһәрдән килеп укучылар да бар. Заманында биредә фәннәрне татарча укытканнар. Ә хәзер 2009 елда татар телен укыту туктатыла һәм ул факультатив буларак өйрәнелә башлый. Ә соңгы 2 елда анысы да юк. Татар дәресләре юк, кружок на факультативный татарский язык. Укыткан идек. Но хәзерге вакытка пока анысы да юк. Укытучы юк, татарча укытырга укытучы юк. Табылмы юк. Леккем укытай. Лек пенсияга китте, Фәния апа. Ул укытайды факультативный, ул программаларды составляет икән. Камында бик күп милләтләр яшәгәч, балалар татарча беләме? Балалар бик күп белмиләр. Өендә сөйләшәләр. Мин татар дип язылдым. Минем семья да шундый ук язылды, минем ыныкларым да шундый ук язылды, бөтенебез язылдык татарлар дип. Шунага күрә, мен думаю, барбыр без татарлар чыгарбыз икенче урынга. Айза Шаймарданов, Татарлар, Кузбасс. Татарстанның көньяк көнбатышында урнашкан Тәттеш районы республикабыздагы иң күп милләтле районнарның берсе. Шуңа күрә мондагы җитәкчелеккә һәр милләтнең телен, гореф-гадәтләрен һәм мәдәни мирасын саклау буенча даими эш алып барырга туры килә. Ел дәвамында уларда гына түгел, Тәттеш шәһәрендә дә татар, рус, чуаш, мордва халыкларының милли һәм дини бәйрәмнәре уза. Районның Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы Келәш авылында Каз өмәсе йола бәйрәмен оештырды. Узак еллардан бирле башка милләтләр арасында гомер итеп тә татарның бик борынгы йолаларын саклаган Келәштә бу көнне күрше Чуашстаннан, Ульяновскидан килгән кунаклар да катнашты. Бәйрәмнең кайбер мизгелләре Рамис Сафин репортажында. Дөрестән дә күп милләтле районда үз телеңне, гореф-гадәтләрен саклау җиңел түгелдер. Нинди генә чорлар һәм еллар булмасын, борынгы Тәттештә андый авыллар бар әле. Без бу йолаларны күптән үткәрергә теләгән идек инде. Менә Келәш авылы бөтен йолаларны үткәрә торган төп безнең Тәттеш районының авылы Келәш. Шуңа күрә без бүген Каз өмәсендә шушы Келәш авылында үткәрергә теләдек. Келәштәге бүгенге йола бәйрәме авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлчәчәк һәм Рәшит Галимовлар да уза. Гаилә ел саен берничә дистә каз үстерә. Гел әйтәм инде ана, әгәр шулай эме үткәрмәсәк, каз үстерүнең нинди кызыгы бар диде. Менә бер бәйрәм бит инде күңелле, Аллага шөкер. Йорт хуҗасы Рәшит белдергәнчә, каз үстерүнең әллә ни сыры юк. Көре матур булып үссен өчен яхшы ашатырга гына кирәк. Кемдә матур иттереп ите әйбәт булсын өчен инде аны икмәк ашатырга кирәк иде. Бездә икмәк Бодай хата пешереп ашатабыз, бүртеп ашатабыз. Рәшит кызларга каз йылкыр өчен бакчадагы теплицаны җайлаган. Тышта көзге яңгыр сибәләп торса да, монда кырда якты да. Не бу канатта 12 кауры булырга тиеш. Шуннан буыннан кисеп аларга. 12 салга шул буны туры килә. Теплицада урын каз йылкучыларга гына түгел, гармун тотып җырлап торучы егетләргә дә табылган. Менә беренче казлар әзер, йорт хуҗасы Рәшит әле суынырга да өлгермәгән беренче түшкәләрне сабан туйга дип аны каклап кую серләре белән дә уртаклашты. Яңа суылган казны тоз алып, эшләп тыштап әкрен генә тоз белән эшкә чыгабыз. Һәм хәзер эшенә инде тозны башапына буталаган шуны тутырып куябыз. Хәзер казны матур гына иттереп кагазга төрәбез. Менә без шулай бәйләп битердек, менә булай иттереп элеп куясыз. Анар берәр ай узгач, менә бу ягыннан әйләндереп белергә кирәк. Моннан да ләсен инде берәр, анар моннан ләсен. Кунакка барганда бу ягыннан тып барасын да китәсен кунакка. Каз каклауның да үз хикмәтләре бар икән. Менә монда килгәч мин үземә тагын бер ачыш ясадым. Бездә казны тоз белән тутырып каклыйлар. Ә монда борчак та салалар. Менә бу борчак белән каклау дөресрәк килеп чыгадыр. Чөнки каз кирәк кадәр генә тоз алырга тиеш. Шул арада хуҗабикә бу яклардагы йола буенча каз боткасында өлгертте. Безнең каз мәсенең иң кадерле, иң дә әйбәт сые ул каз боткасы.
Казны түшкәсе белән, әнә ул үзе каза киреп бара, түшкәсе белән салып пешерәбез дә, һәм шуның шулпасында менә дөгедән яки тары ярмасыннан бутка пешерәбез һәм аңа казның майын иретеп салабыз. Зур якта әмәгә килүче кызлар каз ите белән ботка ашаса, күрше бүлмәдә Луиза балаларга каз канатыннан таба майлагыч ясарга өйрәтә. Безнең җакларда таба майлагычта дигәч дип әйтәләр. Сез беләсез инде каз бәйрәмендә кыймак пешерәләр инде. Менә демәк бу иң кирәкле әйбер инде. Әйдәгез ничек ясыйбыз? Иң беренче менә безгә кергән кавыйларны матур иттереп, менә шушыны 5 см калдырып, матур иттереп сыдырабыз җонын. Менә шушындый әйбер чыга. Шуларны күп иттереп, букет кебек җыябыз. Каз кавырыйнан ясаган, дигәс дигән нәрсә бар, ул бик нәфис һәм йомшак. Кыймак битен майлаган. Каз боткасы һәм бәлеш ашап алгач, өмәчеләр 3-4 килолы казларны Каш чишмәсенә юарга алып китте. Гомердә дә уйламагайдым, тәҗәкләренә кирип каза йолкып йөрмен дип, күп регионнарда булды. Пенза, Самар якларында, Чуваш якларында булдык. Йыланың нигезендә бер нәрсә булса да, һәрбер регионда үзенчәлекләр бар икән. Юлда барганда да балалар һәм яшүсмер кызлар күрсен һәм ишетсен дип, Гөлчәчәк бу йыланың бөтен үзенчәлекләрен сөйләп барды. Баксаң, каз бар җирдә дә брук булса да, һәр төбәкнең үзенчәлекләре дә бар икән. Бөтен җирдә дә казымәләр бара. Бераз инде ул казымәсе әзә кимеп торды, кире башланды ул гориф гадәтләрне кайтару. Һәм шунысы кызык. Төрле җирдә күпмедер үзгәрешләр дә бар. Мәсәлән, без бүген Тәтеш районы Келәш авылында. Анда каз боткасы чыгардылар. Бик кызык бит. Каз боткасы. Мәсәлән, мин Актаныш районыннан үзем, аның ичендә минем ишеткәнем юк иде каз боткасын. Һәм бездә ул каз бәлеше һәм шул акта каз кыймагы, каз тәбикмәге бар. Орынбур ягыннан кайттык, ул якларда безнең мәсәлән пешергәннәр каз бәлеше. Каз бәлешендә анда башы, аягы, бүтәкәләре шундый гаҗәеп һәм шулпары бәлеш ул. Ул гаҗәеп тәмле. Казымәсе кайда, ничек кенә усса да, ул дус туганнарны, тирә күршеләрне бергә җыя, үзара якынайта торган йола булып тора. Аның менә бу үзенчәлеге һәр кайда да үзгәрешсез булып кала. Тәтеш районыннан Рамис Сафин, татарлар. Серле, мизгел, мөгъҗиза сүзләрен ишетүгә ниндидер тылсым булыр сыман. Телевидениедә исә бу сүзләр еш яңгырый. Чыннан да, телевидение ул мөгъҗиза кыры. Киләсе сюжетыбызда без сезгә күркәм мизгелләр тупланган сихри сандык мөгъҗизасын тәкъдим итәрбез. Яңа гасыр каналы Яңа ел киченә әзерлек эшләрен башлады. Әле Яңа елга бер айлап вакыт бар бит диярсез. Дөрес, тик Яңа ел киче сезгә күңелле мизгелләр бүләк итсен өчен шактый хезмәт кирәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңа ел кичендә ТНВ каналы сезгә нәрсә тәкъдим итәчәген Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Менә шундый бизәлгән чыршылар белән каршы ала бүген ТНВ кунакларын. Инде ТНВ каналы быел сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, мюзикл тәкъдим итәчәк. Ул мюзиклда бер авыл кызы безнең ТНВ каналында төшерелә торган Яңа ел киче концертында катнашырга хыяллана. Нинди маҗараларга дучар булганын сез үзегез карасыз. Буасында контрольдә тотуз, яме? Ярар. Вафудыгыз, сез кем? Сез, минем исем Ләйлә, мин Агенокта катнашырга телим, мин җырлый беләм, бии беләм. Менә карагыз, тыңлап карагыз, Зирахаш. Менә зәңгәр томан, әле һаман. Монда интригалар, монда көтмәгән хәлләр, монда кастинг үтә студияда. Студияда охрана кертмичә, бу качып пысып кына керә. Кастингта бик күп конкурсантлар җыела, ул конкурсантларны бөтенесен ликвидирует дигәндәй. Бүген Яңа гасыр телерадио компаниясендә Яңа ел киченә әлеге тамашага
кастинг бара. Мин монда Казанда театральный училищеда укыдым. Монда инде менә роль кирәк, рольга кыз эзлибез дигәч, без монда директор белән килдек. Мине карадылар, татар телендә сөйләшә беләсеңме дип сорадылар. Мин аларга үзем турында татар телендә сөйләп бирдем дә, ошадым буга инде. Шуннан соң алар безгә әйттеләр: "Добро пожаловать в команду". Ага. Әйтегез әле, нинди роль уйныйсыз монда? Кызыкмы вообще бу мюзикл? Бу мюзикл юмористик стилендә булачак. Мин үз-үземне уйнасам дисәм дә була. Шуңа күрә минем ролем җиңел. Шул ук вакытта авыр дагын, ничектер кешене көлдерергә гел авыррак, җылатырга караганда. Шуңа күрә барысы да яхшы үтә. Без съемкага белән киттек. Сөйнәсезме монда катнашканга? Караңчы сезне үзегезнең. Башкаларга тәкъдим итәсезме? О, минем бөтен гаиләм утырырдыр инде яңа елда мине карар өчен. Мин үземдәге балачактан ук ТНВны карадым. Шуңа күрә үземнең битемне ТНВда күрергә минем өчен ул зур шатлык. Хәзер без ипләп кенә нәкъ менә шул яңа ел кичендәге матур мизгелләр, матур күркәм җырчылар чыгыш ясый торган студияга үттек. Билгеле, әлегә тәнәфес. Шуның өчен без иркенләп монда сезнең белән әңгәмә кыра алабыз. Ә инде нәкъ менә шушы сәхнәдә безнең популяр данлыклы җырчыларыбыз чыгыш ясый. Ә тамашачылар безнең ТНВ каналында хезмәт итүчеләр һәм әлбәттә җырчылар, биючеләр. Яңа елга кадәр бик күп көннәр бар. Кәеф тә юк кебек, ләкин менә Яңа Гасыр каналы төшергән шушы тапшыруда төшә башлагач, ул пәйда була һәм Яңа елга кадәр әле ныгая гына бара. Шунысы белән күңелле бу язма. Җырлашып, матур итеп, бүтән мәшәкатьләрне онытып, яңа елга аяк басарга ясым. Менә бүген дә шушы телевидениедә булачак яңа ел тапшыруына төшкән вакытта теләкләребез шул изге, йөзләребездә елмаю, шатланабыз, куанабыз, бары киләчәккә өмет бар. Алла биргәнсә. Хәзер телевидениедә иң күңелле мизгелләрнең берсе яңа ел концертын төшерү бара. Күреп торасыз, монда студия кайный, артистлар, юмор осталары белән тулган. Әлбәттә инде ул яңа елдан һәркем нинди дә булса могҗиза көтә. Менә шул телевидение шушы могҗизаны берникадәр тормышка ашыруда ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Елдагыча без тамашачыларыбызга матур программа әзерлибез. Быел инде ул безнең бер өлеше мюзикл һәм концерт өлеше булачак. Ничегрәк сезгә мюзиклда төшәргә? Менә бүген берничә сәхнәдә күрендегез инде. Яңа ел мөхите шундый туамы күңелегездә, илһамландырамы? Яңа ел мөхитен үзең тудырсаң туа, үзең тудырмасаң нәрсә эшлә? Минем роль шушы шимадан белән шушы карпа күтәреп йөрү. Ә менә монда инде безнең телевидениеның йөрәге дисәң дә була. Нәкъ менә шушында төшерү процессы бара. Монда безнең режиссерлар. Алар хәзер әзерлек эше алып баралар. Наилә, әйтегез, рәхим итеп, менә ничә ел дәвамында инде сез яңа ел кичен төшерәсез? Ну, бер 18 ел бар инде. Алар барысы да бер-берсенә ошамаганнар. Менә шундый матур кичәне төшерер өчен яңа ел дулкыны, ниндидер аның дәрте булырга тиешме? Әле бит бер караганда ноябрь айы гына. Ну, аның дулкыны булмаса, дәрте булмаса, аның нәтиҗәсе булмый. Шуңа күрә менә ишетәсезме, мин уже тавышым бетте. Монда теге яңа ел белән, бәйрәм белән дип барысына да настроение биреп утыра. Менә шундый ул могҗиза кыра. Узакламый яңа ел. Көтәбез. Ләйсәнә Садретдинова, Айгөл Бәдретдинова, Татарлар, Казан. Исемен югалтып кына халык үлми әле. Телен оныткан халыкның тамыры кырый ди шагыйрь Мөдәррис Вәлиев. Ана телебездә аралашык милләттәшләр. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Исән-имин булыгыз.